Жер тетрәү Түркия һәм Сүриядә 4500 кешенең гомерен алып китте. Зыян күргән ике дәүләт башлыкларына Татарстан рәисе, Россия Ислам дөньясы стратегик күзаллау төркеме рәисе Рөстәм Миңнеханов кайгы уртаклашу телеграммалар юллады. Төркиянең Казандагы консуллыгында жер тетрәү корбаннары истәлегенә мемориал оештырылды. Тулырак хәбәрчебез Мөршидә Җиһан язмасында. Бик күп кешенең гомерен үзгән табигать гарасаты тамамланды дип әле бүген дә әйтә алмыйбыз. Тибрәнешләр кабатланырга мөмкин. Ачы хәсрәт кайгысыннан көчле ихтиярлы ирләрнең дә күңеле тула. Төркиянең Казандагы баш консулының да әйтәсе килгән сүзләре берникадәр вакытка üzülеп торды. 3000'in üzerinde vatandaşımız hayatını kaybetti. 3000'den artık millettәшебезне югалттык. Хис кичерешләремне аңлатып бетереп булмый. Төркиядә бер атнага матәм игълан ителде. Дәүләт әлемнәре төшерелде. Россия шәһәрләрендәге Төркия консуллыклары белән берләшеп хәйрия акциясе игълан иттек. Жер тетрәү корбаннары истәлегенә Төркиядә бездәгечә чәчәкләр түгел, кайгы уртаклашу сүзләре язу кабул ителгән дип белдерделәр Төркиянең Казандагы баш консуллыгында. Һәркем 10 февральгә кадәр килеп теләктәшлек сүзләрен язып, мөмкинлеге булса ярдәмен тәкъдим итә ала. Төркиянең Анталия шәһәрендә яшәүче татарлар да ярдәм акциясенә кушылган. Безнең өчен бу шулай ук зур кайгы. Шундый авыр вакытта тугандаш халкыбызга иң беренче чиратта без ярдәм итәргә тиеш дип хәйрия акциясе оештырдык. Гомуми бәла кешеләрне битараф калдырмады. Шәһәр буенча гуманитар ярдәм җыю үзәкләре ачылды. Меңләгән кеше кием, җылы курткалар, балалар ризыгы, савыт-сабаларга кадәр китерә. Анталиядәге спорт комплексы хәзер ярдәм җыю үзәгенә әйләнде. Безнең кайгыга битараф булмаганнары өчен Анталиядә яшәүче татарларга барлык Төркия халкыннан рәхмәтемне җиткерәм. Анталиядә барлыгы 3000-гә якын татар яши. Мөршидә Җиһан, Оксана Назарова, Татарстан яңалыклары өчен.